Татарстан 24 каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Яңа ел ул тылсым мөгъҗиза. Яңа елның сихри көче бар. Шул көч ярдәмендә хыяллар чынга аша. Моннан бер ел элек мин милләтебезнең асылын, киң кырлы мәдәниятебезнең үзенчәлекләрен, телебезнең байлыгын яктыртучы татар телендә матур эчтәлекле тапшырулар алып бару турында хыяллана идем. 2021 ел шул хыялны чынга ашырды. Бүгенге көндә сезне туган телебездә сәламли алуыма мин бик шатмын. Яңа ел тылсымына һичшиксез ышанырга кирәк. 2021 ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителгән иде. Шул нисбәттән телеканалыбызда татар телендәге тапшырулар дөнья күрде. Мәдәни агарту, туган тел, полиглот. Ел дәвамында халкыбыз күңелендә мәдәниятебезгә, телебезгә карата аз гына булса да кызыксыну уята алганбыз икән, димәк, милләтебезне саклау һәм үстерүгә без дә күпмедер өлеш керткәнбез дигән сүз. Яңа елда да мәдәниятебезне агартып, туган телебезне кадерләп яшик, милләтебезнең чын полиглоты булыйк. Яңа 2022 ел бусагасында барыгызны да шатлыклы мизгелләр, зур уңышлар һәм бөек эшләр генә көтсен. Борчу мәшәкатьләр, сынау авырлыклар үткәндә калсын. Ил көннәребезгә тынычлык, һәр кайсыбызга иминлек, үзегез һәм якыннарыгызга саулык, гаиләләрегезгә муллык телибез. Яңа елда теләгән һәр бер матур хыялыгыз чынга ашсын. 2022 елда да бергә булыйк.